Республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре елга күлләрдә балык тотканда сак булырга чакыра. Зур елгаларда боз юка әле. Тәтеш районында да Иделдә балык тотканда берничә кеше авыр хәлдә калган. Аларның гомерен коткарып калу өчен махсус рейс оештырылды. Тулырак киләсе репортажда. Тәтеш районының Илино авылы янында Идел ярыннан 1 чакрым ераклыкта 3 балыкчы утрауда калган. Боз бик юка булганлыктан алар ярга кабат әйләнеп кайта алмый. Коткаручыларга караңгыда балыкчыларны табу җиңел булмый. Фонарьны кат-кат яктырткач кына балыкчыларны күреп алалар. Аларны Тәтеш шәһәре пресседән алып чыгалар һәм полиция хезмәткәрләре хөкеменә тапшыралар. Муниципалитетның административ комиссиясе әлеге иратларны 100 см калынлыктагы бозга чыккан өчен административ җаваплылыкка тарту турында карар чыгарга тиеш. Елгаларда боз тиешле канунлыкка җиткәнче балыкчылар елгага кирмәскә тиеш. Бу хакта коткаручылар ел саен кешеләрне кисәтә. Тик кышын боз өстендә балык тутарга яратучыларны штрафлар да хәрәкәтләр дә туктатмый. Узган атнада бозлы суга батып, бер балыкчының гомере өзелде. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы зур елгаларда Идел, Шулман, Зөя, Нократ елгаларында бозның әле тиешенчә катмавын искәртә. Боз бик тиз ярыла. Берничә балык тотуга караганда гомернең кадерлерәк булуын әйтәләр. Елгаларда боз ката башлаганнан бирле республикада 11 кешене коткарганнар. 3 кеше бозлы суга батып үлгән. Белгечләр махсус судноларда елгаларда тәүлек буена кизү тора. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Татарстан яңалыклары.